Язгы ташуга 2 атна кала. Түбән Кама районында 14 торак пункт аеруча күзәтчелеккә алынган. Өметне үзмиләр. Белебез инде, что Рамил исән, что без амыса барыбыз. Волонтерлар Рамил Хамитов киемнәрен табалар. Шигырьләре йөрәктән чыга. Кешене тыңнап утырасың, кешенең халәтенә керәсең, имне аның исеменнән дә язып куям инде мин шигырьләремне. Илюза Хакимова иҗат серләре белән таныштырды. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. Түбән Каманың зур сулыкларында кар 2 атна эчендә эреп бетәчәк. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы шундый фараз ясый. Яз иртә килү сәбәпле ташу белән бәйле гадәттән тыш хәлләр килеп чыгу куркынычы да зур. Безнең районда 14 торак пункт аеруча күзәтчелеккә алынган. Булар Ильинка, Дмитриевка, Байгыл, Кызыл Чапчак, Кармалы, Елантау авыллары. Шу көннәрдә куткаручылар Красный Ключ янындагы дамба торышында тикшереп торалар. Чөнки аның бүгенге хәле мактанырлык түгел. Хәзер аның куркыныч участокларында автомобиль юлларын төзекләндерү башкарыла. Шулай халыкка бер-бер хәл була калса, аңлатма белешмә кәгазьләре таратыла. Куткаручылар һәм экспертизалар 42 яшьлек хатын-кызның үлү сәбәпләрен ачыклый. Түбән Камылының гәүдәсе үз өендә Сөембикә урамындагы 50-нче йорт квартирында табыла. Ул биредә бер тәүлек чамасы яткан. Тикшерү комитеты фаразлары буенча хатын-кыз спиртлы эчемлекләр белән мавыккан. Урамга бик чыгып йөрмәгән. Узак карак югалгач, аны туганнары эзләп килгән. Хәзер тикшерү бара. Волонтерлар Рамил Хамитов киемнәренә топ булалар. Красный Ключ урман тирәсен тикшерү барышында югалган Түбән Камылының куртка ише, телефон батареясы һәм эшке киеме табыла. Хәзер алар экспертизага тапшырылган. Рамил Хамитовны эзләү бер атнадан артык бара. Исегезгә төшәм, ир егет 8 март көнне югала. Аның туганнарына ярдәм итү максатыннан волонтерлар шәһәр тирәсендәге урман тирәләрендә эзләү эшләрен җәелдерәләр. Инде беренче нәтиҗә дә бар. Болар куртка ише, телефон батареясы һәм эчке кием. Әйтергә кирәк, әйберләрнең барысы да төрле урыннардан табыла. Аларның Рамил Хамитовныкы булуын туганнары раслый. Үлебез инде, что Рамил исән, что без аны табырбыз. Может, кемдер итә киемнәрне разбрасывать итәдер, чтоб след безнең спутать, чтоб шуыр не терәдә эзләргә дип. Табылган әйберләрнең барысы да экспертизага тапшырылган. Түбән Камылны эзләү белән волонтерларына түгел, полиция хезмәткәрләре, кинологлар да шөгыльләнә. Ярдәм итәләр, поисковый отрядлар да булыша безгә, волонтерлар да булыша, сотрудниклар да безгә булыша. Кем итә инде, бөтен нәрсә кем кто может, бөтенесе булышып торалар инде. Рамил Хамитовны эзләү дәвам итә. Иртәгә волонтерлар янәдән урман тирәләрен тикшерүгә керешәчәкләр. Сезнең дә ярдәм кулы сузарга теләсәгез, ВКонтакте челтәрендәге след төркеменә керү киңәш ителә. Гөлия Нигматуллина, Марсель Джураев, НТР яңалыклары. Хаман ремонт көтеп яшиләр. Октябрьнең 50 еллыгы урамындагы 2-нче йорт хуҗаларын декабрь аенда ук су баса. Нәтиҗәдә абойлар куба, идәннәр бүртә, ишекләр бузыла. Салынган зыянны идарәче компания капларга тиеш, һәм алар үз гаебен таныйды. Ләкин ярдәмне айлар буе көтәргә туры килә. НТР телекомпаниясе Русфонд белән берлектә авыру балаларга ярдәм итүен дәвам итә. Бүген сезне Казанда яшәүче Альбина Даутова белән таныштырабыз. Яшүсмер кыз узган елның маенда 9-нче каттан егыла. Бәхеткә исән кала, ләкин аягын сындыра. Ярты ел эчендә 22 операция кичерә. Хәзер протез өчен акча кирәк. Ярдәм итәргә теләүчеләр 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр юлларга кирәк. Бәясе 75 сум. Туған як аңа илхам шығанағы бере. Сөз Илюзия Хакимова турында бара. 15 елдан арты хастаханәдә эшләп, шигырьләр дә язарга өлгере. Түбән Камылы белән Илнар Нурәхмәтов аралашты. Зур-зур талант ияләре шығалар бу авылда. Шишмәгезнең сере бардыр дигән була бары да. Тик бер авыл аша үткән шишмәләр юктыр җидә. Бары Ташлык авылында мондый тылсымлы шишмә.
Шыннан да Ташлык авылынан күп кенә талант ияләре чыккан. Илюза Хакимова үзен ул кешеләр белән берәткә куырга кыйнсына, ләкин 100-дән артык шигырь язган хатын-кыз гади генә кеше була алмый инде ул. Мин үзем элек укырга яратмый идем. Укырга яратмагач, минем менә мондагы язган ниләрем, шигырьләрем барсы да теге йөрәктән. Монда китап сүзләре бер дә юк. Үземнең йөрәктән чыккан сүзләр. Хастахана чисталыгы пыхталыгы нәкъ менә Илюза ападан тора. Кастелянша булып инде ул 15 ел эшли, ә менә иҗатка килгәндә инде шигырьләр язу сәләте аңа балачактан ук бирелә. Ләкин моны ул 90-нчы елларда гына аңлый. Илһам шул хәтле кызык нәрсә икән ул. Менә шигырьне бер темага яза башлыйсың, шул ук вакытта икенче теманың 4 куплеты языла да куя инде. Менә Илһам төнне дә килә, иртән дә килә, любой вакытта. Даже менә кешене тыңлап утырасың, кешенең халәтенә керәсең, и менә аның исеменнән дә язып куям инде мин шигырьләремне. А менә быел инде төрле тематикага язылган шигырьләрен брошюра яки китап кебек чыгарырга дигән уйлар килә башлады, ди Илюза ханым. Илнар Нурәхмәтов, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. Түбән Камада Нәүрүз бәйрәмен зурлап үткәрәчәкләр. Бәйрәм чаралары бу елларда халык иҗаты йорты мәйданында җәйләшәк. Нәүрүз фарсы теленнән яңа көн дип тәрҗемә ителә. Бу көн белән төн тигезләшкән шурга туры килә. Түбән Камада ул халыклар дуслыгы бәйрәме буларак уза. Бер мәйданда төрле милләт вәкилләре җыела. Бәйрәм якшәмбе көнне иртәнге унда башлана. Татарстанда һәм чит илләрдә гомер үтүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар Татар дөньясы рубрикасында. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Чувашстан республикасының Козловка шәһәрендәге 5-нче төзәтү колониясындагы хатын-кызлар белән очрашты. Мөфти хатын-кызлар белән әңгәмә үткәрде, дини йолаларны аңлатты, тормыш, ислам кыйммәтләре турында вәгаз укыды һәм туры елга басарга беркайчан да соң түгеллеген җиткерде. Камил хәзрәт Хызур нәшриятындагы басылган 12 комплект Коръән дә бүләк итте. Мәскәү кинотеатрларында «Гаилә мәшәкатьләре» исемле татар комедиясын күрсәтәчәкләр. Төп рольләрне яшь артистлар башкара – Андрей Ясинский һәм Ләйсән Фазулина. Картинада шулай ук танылган артистлар да төшкән – Рамиль Тохватуллин, Люция Хамитова һәм Дания Акбарова. Сюжет катнаш никахта яшәгән чынбарлыктагы кышларның сөйләүләренә нигезләнгән. Бүгенгә менә шулар. Мин Рустам Асадуллин сезне белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Ялларыгыз хәерле үтсен. Синоптиклары фаразлавынча, иртәгә 18 мартта Түбән Камада болытлы көн, явым төшүп көтелә. Көндез температура 1 градус җылы булса, төндә 4 градуска кадәр суытачак. Атмосфера басымы төркүлеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача тынлыгы 80%. Җил көньяктан секундына 4 метр тизлеккә кадәр.